Хәерле көннәр, мөхтәрәм тыңлаучылар, караучылар. Без Мөхәммәд Гали Чокырыйның хаҗнамәсен укуын дәвам итәбез. Мөкаддәм язылмаклыгы сәбәпле түрәләр иҗазат биреп мөһер бастылар. Вә ләкин пашпортымызны әүвәлән Сансар кулына биреп, күп мәртәбәләр мәхкәмәләргә йөреп, нишләгәннәрдер, түрәләрнең диккәтләрене тапканчы, пашпортымны кулыма килтереп биргәнче күп риязатлар чиктем. Әмма йортта вә юлда гакыл ияләре мине сәфәрдән туктарга кыстасалар да, тукталмадым вә күп мәшәкатьләр күрә торып, сәфәргә сәгъй кылганым сәбәпле үземне үзем Катмир диеп атадым. Вә һәм әтиста тордыгымызда берничә пашпортлы адәмиләр килеп, аларның да карап билетлары тәхсил иткәннәре көтеп эш узакка тартылып, йөрәккә түзеп булмаганнан бәгъзе көннәрдә диңгез ярына барып карап торыр идем. Һичбер көймә вә карап көтмәенчә китеп барырдай булыр идем. Вә ләкин Кара диңгез кара аждаһа кеби дулап торыр иде. Катнар тағылар кеби аунап килгәндәй булып күренеп торар иде. Вә һәм бер артып, бер кимеп торгандай булып, бер барып, бер батып торгандай булып, бер якты, бер караңгы булып, кымылдап торгандай булып күренеп торыр иде. Уңга, сулга вә алга табан никадәр тәкәләп карасаң, һаман ниһаяте күренмәс иде. Бөтен дөньяны су алган икән, моның бер ниһаяте бармы икән диеп торыр идем. Йә муәссир әл-әсбаб, бу сәфәрнең әсбабны үзең сәһл кыла күргел диеп, мәнзилемә кайтып, күп нәрсәне әсбап артыннан янә сәгъйләр кылыр идем. Вә һәм юлдашым булмаганнан күп нәрсәне янымда алып йөрер идем. Бөйлә ялгыз сәфәр чикмәк сәфәр өстенә сәфәр кеби хәтәр өстенә хәтәр булды. Вә ма'a зәликә максудының ғәзәмәтене тасаввурлаганда бу михнәтләр ниғмәт өстенә ниғмәт вә хәлвә өстенә шикәр булды. Әл-Кыйса. Нидер кем дәүләте Русия низамнарынча түрәләрнең нәзарәтләре берлән карапка менеп урын алдык вә җөмлә тәкъсиратыбыздан тәүбә вә истигъфар итеп, ялгыз бер Аллаһка сыенып, Дарул-Исламга җитмәгебезне теләп, дуга вә мөнәҗәтләр кылып утырдык. Чөнки ут берлә соң ялы койрыгы юктыр. Вә һәм бу соң иңе шиңе юк кеби ялтырап ятадыр. Бөйлә хатирәләр илә юлга төшмәгебезне бер виләдәт-и сания кеби булды. Әл-Кыйса. Әс'әду са'ат вә әшрафул әүкат эшендә шимбә көн әүвәленчә маһи Рамаданда мәмләкәт Русиягә вида итеп Дарул-Исламга юл алдык. Бисмиллаһи әд-дәлилул һади фи зулуматил бахар вәл бавади диеп күзләремезне Дарул-Исламга вә күңелләребезне һади дин исламга баглап карап илә Истанбулга юлландык. Вә бер-ике сәгать бармак илә җөмлә вуҗухул ард күзләремездән гаиб булып,
Су берлә күктән гайры нәрсә күренмәс булды. Әмма корабларыбыз шулкадәр сари барыр иде ки, янымыздан суга төшеп калган чүп, шаралар ва савыт-сабалар кеби нәрсәләр булса, артыбызга таба бик җәһәтләп очып киткәндәй булып калыр иде. Заһи бәхре азим кем бөтен дөньяны су алмыш мисалы ялтырап ятадыр. Бераз баргач суга төшсәң, йөзеп чыгарлык диелдер. Иңе ва тирәнлеге беленмәйдер. Ягъни йер берлә күктән башка нәрсә күренмәйдер. Әмма карап диңгез өстендә йөрүче карап бик улуг буладыр. Эчендә әллә ничә мәхзәннәр, ягъни куәтләр ва магазиннәр бар. Ва һәм ашханалар бар, ва тахаратханалар бар, ва һәм күләсәгә парибарур газзабутлар бар. Ва һәм якір арканнарыны турырга һәм сүтәргә ясаган машиналар бар. Ва һәм мусафирлар карарланырга макамнар ва түрәләр йөрергә манзаралар ва чардаклар бар. Ва һәм тугылар ва флаглар күтәрергә бик бөек гумудлар, ягъни маяклар бар. Һаман карап өсте базар кеби бик күп кешеләр илә туп-тулы булып торадыр. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآيات لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقناهم من مثله ما يركبون صدق الله العظيم. Әмма бу замандагы кораблар пароход кеби пар илә йөртеләдер. Вәләкин күләсәсе кикәй кеби утырып әйләнә торган ялгыз күләсәдер. Ва һәм карапта пичләре ва ошаклары ягар өчен таш утын алып кереләдер. Чөнки агач утын алып керсәләр, урын бик артык күп кирәк булыр иде. Таш утынга урын әзрәк кирәк буладыр. Ва һәм таш утын агач утыннан кузурак та буладыр ва куәтлерәк тә буладыр. Бу урында туктыйбыз. Моның дәвамы бар.